Alo, Alo, hayırlı gün. hayırlı gün. Sen misiniz? Söyleşebilirsin. İyi. İrina, İyi. kızım ben sizge çıkamadım. Tağın yasansız indi. Bugünkü günde biz bitindedik kışkırıp kına işlemeyimiz bütün işine de. Men mene skotlarının ikisini ötkerdim. Noyabr'ın otağında ikinci mektepte, birinci mektepte. İkinci mektepte ötkergende men bu meseleni ayttim. Onda endi okutuşular mektep personalıydı endilikte. Biraz tomşumuz bolsa suruyda alasız. Şol ikinci oranda zirat buldurup boyunca da tege birisi de mine oңай yakada, tiskeri yakada bu meseleni ko'tarib olmadılar. Şuna göre halk nişittir boshqasında men ko'tarmadim endi bu neni вопросна. Hammani bitinde жыйынларда ko'tarmisheda hal etib bo'lar Irina. Конечно, халита була. Siz bit үзегез әйттегез, жыйында халитәбез дип. Хотя жыйын монда совсем кирәкми. Сезнең постановление буенча, теге 15нче еллык постановление буенча, сез үзегез халитәсез моны. Сез бит үзегез әйттегез. Мин халыкка донесу халыкка шул информацияны, аннан СМИ язып чыга дип. Сез бит үзегез үтәмисез безнең договоренностьларны. Шуңа Әйттем, мен бит менә шулай итеп карыйбыз дидем Ирина. Монда бит инде карыйбыз. Рәйхан Филус. Yok, вопрос должен назреть Ирина, білесіңі. Мұның үшін жауаплыларını әзірлеп бітірге керек. Рейхан Филусовна, вы, конечно, извините, гафу итегез инде, но вакыт бит инде күп үтте. Сез бер нинди шаг, менә без сезнең белән от души сөйләштек, әйме 28. Ой, кайчан кайттым, әниләр белән кердек бит инде. От души сөйләштек. Сез әйттегез, халык җыенында бу вопросны поднимать итәбез дип. Мин үзем халык җыены белдем, аны кайтып тормадым, потому что мин аның белдем, ул вопрос күтәрелмәчәген. И көттем Актаныш информда, медиаларыгызны бөтенесен карап, бер нинди информация чыкмады, что сез халыкка даже статус кладбищаны общественный икәнен халык белми. Сез аны бит бумага буенча әйтергә тиешсез халыкка. Сез үзегезнең сайтта, сез үзегезнең кайда сайтта тора? Актанышның менә ул җирлегенең сайтында. Беләм, мин ул документны таптым, но сезнең документта язылган. Сез СМИ ниләр аркылы, информационный стендлар аркылы кешегә җиткәрергә тиешсез. Мондай бит кеше халкыгыз белми, что кладбище общественный, мин әйтмәсәм, понимаете? Зиратның общественный икәнен белми. Мөселман дип йөриләр. Икесендә. Ирина, менә сезнең бит инде элек язмаларыгыздан күзәткәндә дә отышлар буенча fikirlerini yazganda da onda bit inде күпчелек fikir derinlik kesүүнө nefretlendiklerini kiskenge. Şolar bizden Tatarlar nefretlendi. O bir-iki negatif bulağansız sana bilesiz. Hem bunu şu halkının bitinde şovinist деп eyteyiminde şu bir nişesi bir yine kişi boşkargan iş bit. Bugünkü günde bit ikinci koygan territoriya Irina. Biz şol eşlikке деп eyteyimle şol ziratka yürügen kişi kurgan bitinde ana. Рейхан Филус, Аны bitinde şitkerlik Irina. Ансын турында сүз бармый хәзер. Сүз хәзер дальнейший конфликтлар булмасын өчен турында бара. Что сез яңа зиярат, аннан соң нигә кешедән сорыйсыз сез? Яңа зиярат кирәкме дип. Ансын аңламыйм. Сезнең документ буенча сезнең бит проблема уже килеп чыкты. Үзегез әйтәсез, проблема килеп чыкты. Беренче тапкыр түгел дип сез бит сөйләдегез безгә. И сез беренче тапкыр безнең. Ну, сезнең бит инде менә миңа кешеләр бит яза, что менә урысларны хоронить итәргә урын булырга тиеш бит инде дип язалар. Сез әйтәсез, сез һаман халыкка сыланасыз. Без халыктан сорыйбыз дип сез үзегез решение чыгарырга имеете право по закону, понимаете? Үзегез решит. Нигә сез халыктан сорап шуны халыкка сыланасыз? Сорап дип халыкка җиткерәбез ул мәсьәләне. Тыксыз җиткерүегезне дә күренмим ул эшегезне нидә медиада язып чыгабыз дигән чыгып язмадыгыз. Анда ике кешедән сораудагыз. Җыеныгызда кеше күп йөрми бит инде. Мин бит аны наблюдать итеп бардым. Анда икенче мәктәптә ике кешедән сораудан ул халыкмыни? Юк, сорамадым, мин җиткердем генә. Сорау түгел бу. Просто мин җиткердем һәм халыкның реакциясын үзем өчен минем. Ул халык ике кеше ул халык түгел бит инде, аның реакциясын карап торырга. Сез аны телефонда 100 кеше инде безнең мәктәптә. Белмим инде ничә кеше булгандыр, сезнең әз кеше дип язып чыгалар монда. Мин тоже следить итеп барам. Мәктәп коллективы мәктәпнең бөтенесе дә бар иде. Акыбызда укытылды.
Медиада неге язып чыкмыйсыз? Шулай бир турында кишиден Yok yerine сурасыз. oğlamayım. Bugünkü günde biz bu skrinenge bulmasın için nişikti beytiminde güzeltip turabız, soğlap turabız. Oşuk puşuk kişi turan mesele tugul bitinde bu. Soqlaw Siz özünüz koyartasınız mı? Yok yerine. Yok. Mında nefse çıkan sizge dürüst urun kursetken bulsalar bu biz bitinde kisetip çıktık sirat koruşularını. İldüz abini da. Dürüst urun öz bildikleri bilen bilmegen bulsalar mında uçuraptı. Böyle bir kilip de çıkmayıydı. Ansı Bundan şulay. sonra biz alarga aytıp koyduk bitinde. Mında uçuraptı. En birinci olar İlnur'a boshqarma komiteti yetakchisini aytirga tegishli. Hem boshqa o'rindan ko'rsatuv elbet bu zirat to'lib bizning ikkinchi ziratni qo'rov turunda so'z bormay tigi ruslar ko'milgan ikkinchi yerdan siz aytgancha yo'ldan ko'rinib turadigan yerdan tugul boshqa o'rindan ko'rsatilgan o'rin bor bitanda ko'marga o'rin bor bugungi kunda bu bizning yilga bir bo'lgandan keyin boshqa millatdan ko'miluv onda bizning bitotnasdan bo'laturgan ayber tugul Irina onu da anlab qaragыз. Мен аны аңлыйм, елга бер генә булуын. Но сез речь про Bugün aytdimda ziratdan o'rin qo'ralib tugul bitindi. Мен аның турында әйтмим. Endi altışını da mene şunda ittirip aytgansiz endi. O'zingizdan mene totar qilib bitindi Irina. O totar tilin soqlov bo'yicha nasharay bir ishlamadi respublika bo'yicha da. Рейхан Филосовна, мен журналист, мен объектив фактлар белән кешене таныштырам. Мен үземнең мнениене высказывать итмим. Факт есть факт. Понимаете? Шуңа Энгель Лавапич турында язып чыктым, потому что это факт. С этим не поспоришь, понимаете? Вот. Потому что это все связано. Сез язманы укыган булсагыз, это все связано. Сез бит укыгансыздыр минем мнениене. Менә, аңлыйсыз нәрсә өчен мин аны яздым. Энгель Лавапичны монда ботарга кирәкми дип уйлыйм инде мен Ирина. Ботарга кирәкми түгел, сез үзегез әйттегез. Безнең ата ул, безнең мондагы король ул гына решать итә дип. Сезнең сүзләрдән исхадит итеп чыгам мин. Сез әйтсәгез, Илнур Тагирович монда решать итә дип. Илнур Тагировичтан сорар идек. Сез бит үзегез әйттегез. Энгель Лавапич безнең монда решать итә. Бүтән бергә дә Энгель Лавапич җавап бирә инде. Шулай булгач бит инде Энгель Лавапичтан сорау. Үзегез шулай дидегез бит. Мин сез нәрсә әйткәнгә генә нитәм, операция итәм. Мин Райхан Филусовна, мин монда тавыш чыгарырга язмадым. Мин сезгә кайттым, вакытымны әрәм итеп, понимаете? Вакытыбызны әрәм итеп, без кирдек, сөйләшеп утырдык сезнең белән 1 сәгать ярым, әйме? Сез әйттегез, во-первых, халык җыенында мин бу сорауны күтәрәм, СМИга язып чыгам. Мин күрәм, мин көттем, мин честно көттем. Мин халык җыеннары беткәч әле бер атна көттем, әле сразу язмадым. Думаю, может язып чыгырлар. Булар халыкка җиткәрәләр, булар дип. Юк, бер нинди действий да юк, понимаете? Бу бит Ирина самообладание җыелышы инде, үзара салынныкы. Һәм безнең быел аның нидә күтәрелде, суммасы да күтәрелде. Аннары беләм мин аны. Халык менә беренче чиратта үзенең менә шул мәсьәлә белән дибейтимме инде отчет куелды һәм планлаштырылды. Мин дөрес әйтмәгәнмендер. Монда күтәрелде дип шуңа әйтәм бит. Сез нәрсә әйттегез? Сез нәрсә әйттегез? Мен шуңа операция итәм. Мен бит сезнең белән сөйләштем. Мин сездән Райхан Филусовна, мин сезгә язам, действий не вижу, понимаете? Мин сезгә кайттым и сөйләдем. Миңа кешегә нәрсә язып чыгырга дип. Помните, мин сезгә миңа кеше көтә. Сез әйттегез, халык җыенында решация итә бу сорау дип. Халык җыенын көттем, честно көттем. Бер атна халык җыенына үткәч, берәр решация итмәгән, берәр язып чыкмады. Мин язып чыктым. Все по-честному, Райхан Филусовна, все по-честному. Сезгә әйтүдән, сез дә миңа халык җыенын кайчан була дип әйтте. Чакырам сезне дип әйттегез бит, чакырмадыгыз. Сез дә үзегезнең сүзегезне нитмәйсез, тутмыйсыз, понимаете? Башкалары мин укуда булдым, Ирина. Нидән пятница көн үткәргәндә, икенче беренче мәктәптә 22-сеннән 4 көнгә укуга киттем. Миннән башка берсен Габдулхаев үткәрде. Районның руководитель исполкомы берсендә, икесендә Энгель Лавапич катнашты. Шулай итеп, икесендә Габдулхаев, по-моему, 4 җыенны, икесен мин үткәрдем, 4-сен миннән башка. Аннары үзем булмаган җыенда сезне чакырып, мин курыктым дөресен әйткәндә.
Алар бит сезнең белән аралашмадылар. Ну, siz meni anı bit yazıp çığırgan magli WhatsApp'ta тоже, что ben sizni çakırmayım bit. Ansı da bar Minде де бар bitinde. ансы. Min bit kütüp duram, min bit sizin bilen söyleştim, gözden gözge qarashıp. Andan soň, Сездән хәбәр юк дип булса да әйтәсегез калган. ну, andan soň, Мине дә уңып карарга кирәк. ну, min bit ana anlayayım, что специальный haber yok, понимаете? Min bit тоже... Түгел, специально түгел, Ирина. Мин менә бу туп-туры миңа калган сорауда түгел. Ну, бер генә урынбасарында район җитәкчелеген читкә үтә торган сорау түгел. Ансы мин нидән качмыйм. Ну, чыннан да бу бер көндә генә менә 40 кына менә шулай дип Bilem, шәйни anlayayım. принимать итә торган түгел. Bilem, anlayayım. No, siz хотя бы birer şak işlediniz mi sanırım? Bir şak da işlemediniz. Eli abişet etken şaklarınızı da işlemek. Şuna min yazıp çıktım. Min de sizden şak bulmağaç. Min bir de etmeyeyim, что ertege siz уже, ну, kladbişe aşırga, yana ziyaret aşırga deyip. Ansı turunda söz barmayın. Ну, хотя бы kişiге донести информацию, eyme. И ikinci ziyaretinizde bitinde Müslümanlıkı түгел. Kişiler Müslüman deyip kilerler. Ansı da общественный икенин үзегез Юк, bilesiz. хәзер ансына күндермәй диделәр инде. Ансына татарларны татар түгел мөселманны күндереп, монсында инде монсын общественный кала. Шулай дип фикерләштек бит Ирина. Ким бар Siz да? siz meni aytdınız yani әйе fikirinizni aytdınız. Анда да руслар күмелгән, беләм. Ну, лучше поздно, чем никогда дигәндәй. Ансыданың тула сакламый, нык күп анда күмелүчеләр. Ну, инде хәзер Зират хуҗасына да әйтелде. Әгәр дә менә шундый башка милләт вәкиленнән, башка милләт түгел, башка дин вәкиле күмүне сораган очракта, менә бу зиратка җибәрергә дип, теге зират хуҗасына да әйтеп куелды. Шәмми түгел бит. Хәзер лучше менә монсына без пока бит анда татарларга да урын күп димибез. Бу барыбер берничә елдан монсына уже тулачак. Уртадагысында шулай дип бергә фикерләштек бит инде. Әтегесенә тиз генә менә мин тотып, менә минем үземнең фикерем дип менә сезгә әйткән урынны әйттем. Ул аны бүгенге көндә частный кулда. Мәсәлән, мосын минем фикер. Менә шул урын, шундый урын, менә шул параметрда дип әйтәм инде. Бүтән җирдән безнең районның бит башка яклары да бар. Ну, менә минем шәхсән үземнең фикерем. Менә шул урын. Уларда ни кыярым помидор үстермәде, пока сатмады. Ул хуҗаның сеңлесе дә утыра бергәндә укытучы. Шуңа энесеннән берәр фикер булмас микән дип, мин аны специаль икенче мәктәптә күтәрдем. Бу фикерне. Һәм прессага язмый торырга бу мәсьәләләрне мин үзем әйттем. Һәм мин моны күрәм Ирина. Брифинг китеп, сезне дә чакырып менә шу мәсьәләне ачарга, но без әзер түгел бу мәсьәләне ачарга. Бүгенге көндә безнең бөтен проблемаларны күтәрә торган отчетное собрание бар. Бу январьның 10-нарыннан 15-ләреннән соң февральның 10-сына кадәр бара торган җыелыш. Монсы самообложение генә түгел, монсы бөтен мәсьәләләр буенча отчет җыена. Менә ансында акыллырак була күтәрергә. Иртәгә урыс берәр алып кайтып берәр урыс күмсәләр тагын. Менә тәре белән. Күмсәләр общественный зиратка лично үзем барып, һәрмәндә үзенә йөкләнә икән бу эш. Мин моны Илнурга да әйтергә куштым. Зират хуҗаларына да менә шунда барып урынны согласовать итеп, кирәк икән үзем чыгам. Проблемалы булганда менә ни олна. То есть тәре куеп күмдерергә сез риза име? Менә Ничек? ну тәре куеп күмдерергә риза урыс кешесен. Ну, белеп күндердек бит инде. Хәзер халыкка күренми торган, бәрелеп тормый торган җиргә теләге бар икән. Күндерәбез инде. Почмакта. Шулай була бит инде тагын. Кеше аеру була шул бит, әйе. Юк, Сезнең зоналар Без юк анда. olmadı Kirina. Biz malçım iken. Значит, biz ignorировать etmeybiz. Менә буны инде мин инде апышка итеридем яки менә теге тавыш булыр иде. Инде апыш тарафыннан да нигә куйдырдыгы дигән булыр иде. Югыйсә ул да белә бит куелганны. Белмим ни булмады бит. Алдырсыннар фәлән дип тавыш күтәрү булмады. Ну, закон буенча ул безгә әйтә дә алмай алдырыгыз дип. Без бит законны. Юк, закон буенча да булай да нитмәде. Шулай булгач, без хөрмәт белән карадык. Сезнең
решениеге, Ирина? Райхан Филусовна, минем хәзер бер сорау, чтобы вот этот вопрос, мин аны ул сорауны алдым, и мин аны до конца решать итеп все равно йырып чыгачакмын. Бүтүн документларыгызны порядокка китереп, потому что у вас там бардак, үзегез беләсез, әйме? Зоналар, зеленый зоналар юк. Ну, я укыгансыз инде тәкъдимнәребезне язмада язып чыктым. И шушы проблеманы решать итмешә мин сездән не отстану, вот честно вам говорю. Ярар, только фикерлешеп эшлик, Ирина. Ярар, сез хәзер Хәбәрләшеп. мин сезне ишеттем. Хәзер сез миңа әйттегез, что январьда сезнең була җыелыш, аңлаганча. Отчет җыелышы. Шунда нинди сорау күтәрәсез? Тагын бер тапкыр әйтегез. Моны булай итеп эшләрбез. Яки менә авыл җирлегенә, официальна нитергә кирәк, мөрәҗәгать итәргә менә шушы авыл менә Хуҗин Илнур бит инде. Актаныш башкарма комитеты җитәкчесе булып тора ул. Районныкы түгел, менә монда да утырган иде. Мин күзаллавымча менә шунда халык җыенында карауны сорын дип обращение җибәрергә кирәк. Письменно. Алар карамыйча калмый. Һәм бу халыкның отчет җыелышында каралачак. Мәҗбүри каралачак ул очракта. Менә шулай итеп грамотно итеп күтәрик моны. Ну, Халык фикерендә тыңларбыз. Тыңларсыз, но сез хәзер по факту язып чыгыгыз СМИда, что вот ике кладбищеда безгә, потому что тоже кеше жгырып торасыз, бәреп кирдегез татар зиярәтенә, мөселман зиярәтенә, безгә тоже ул кызык түгел, әйме? Без бит инде тоже гаепле түгел. Сез СМИда язып чыгыгыз, что безнең ике зиярат общественный дип. Ансын бит инде үткәрә аласыз документларыгызны. Или информационный стендларга сез анда обязаны разместить. Халык белмит. Халкыгыз бит инде ул әллә кайда ул документны мин еле-еле таптым аны, әллә кайда ул сайтыгызда, аның сайтының Юк, сайтта түгел, стенд барында. Стендында булса, ансы другой вопрос, әйме? Кешеләргә сез, но сез можете бит СМИ аркылы язып чыгарга, что халык белеп торсын, что монда кладбище по закону такой-то общественное дип. И что менә халык хәзер сездән көтеп торсын, что менә тоже язалар миңа, что все равно кирәк зоналар разделить или урысларга отдельный урын кирәк дип. Монда менә мин аңлаттым бит инде. Мөселман зираты да кирәк дип әйтәләр. Хәзер алар аңладылар, что теге Актаныш баш зиратында руслар да күмелергә может дип, православныйлар да күмелергә может дип. Аларга тоже обидно, что алар чиста мөселман зираты хотят тоже. Алар андай да сездә юк, дини зиярат. Вот, ансы да күмелгән бит инде. Без менә шул элеккеләрнең дип әйтимме, хаталарын төзәтү үстендә эшлибез. Сезгә бик афарин ансы өчен, ну, аны бит күрсәтергә кирәк. Сезнең анда үзегезнең уйларыгыз гына, мин аны игнорирование итеп воспринимать итәм. Юк, алай итеп итмәгез инде. Бу ничек әйтимме? Тавыш чыгару, тузгыту булмасын дигән. Тавыш чыгар, Райхан Филс, мин тавыш чыгармадым. Я мин бит анда эмоционально, мин халык обзорына осторожно гына бирә. Райхан Филусовна, тавышы чыккан инде аның, чыгарыш тавышы чыккан, сезнең аңлыйсыз социальный сети ВКонтакте күбрәк укыла, чем Актаныш информ, аның статистиканы карадым мин. Поэтому монда куркып түгел, сез мин аны тавыш чыгарышын да язмадым. Мин аны законнарга терәп объяснять итеп яздым, аргументировать итеп. Теге эмоционально язмадым, бит кычкыру түгел бу. Минем язма бик опирается на факты. Монда тавыш чыгару өчен язылмаган, бу наоборот бүтүн документларны порядокка приводить итеп, бүтән в будущем мондай тавышлар чыкмасын өчен язылган. Потому что булай калдырсаң, урыслар, мин бит сезгә әйттем, урыслар күченеп килә Актанышка, ансын сез туктата алмыйсыз. И күмелергә дә теләрләр, и мондай конфликтлар чыгар да. Ансы, ладно, без әле на месте можем решить. Кешесе нинди була бит в будущем. Нежелательно дип әйтте дип язгансыз инде. Мин теге теләмибез дип әйтмәдем бит, мин үзебезнең наша татарлыкны саклау турында әйттем, моны да әйткәнсез инде. Мин теге Ну, ул бит все взаимосвязано. Ну, ул все взаимосвязано. Сез нәрсә әйттегез, мин яздым. Ул бит все взаимосвязано, Райхан Филусовна. Ул все, ну, на мой взгляд, это все взаимосвязано. Потому что сез аны порядокка давно китерсәгез, уже мондай конфликтлар килеп чыкмас иде. Без семья өчен дә әйтәм, үземнең семья өчен дә, что порядок булмаганга без семья кебек бүген страдать итәбез.
Hele jurnalist kebek de etmeyeyim. Семья kebek biz страдать etemiz. Потому что порядок yok sizde. Sizin. И мы имеем полное право sizden порядок требовать. Понимаете? Потому что миңа siz язманы язып чыктыгыз дип бернинди упрек та белдере алмыйсыз в этом. Я имею моральное право, понимаете, язып чыгарга. Даже семьясы кебек. Потому что бик нык авыр һәм ачы булды бу хәл. И бу порядокны нитеп бетергә кирәк. Эшләп бетергә кирәк инде. Потому что, чтобы, еще раз повторяюсь, в будущем, чтобы таких конфликтов не было. Потому что халыкка да әйтергә кирәк. И шулай дип, что монда кладбище мөселман гына түгел. Монда анда бит нәрсә генә язмый тоже халкыгыз. Әллә нәрсәләр яза. Тоже неприятно. Безне гаеплиләр. Без дә бит инде гаепле түгел бу очракта. Үзегез аңлагыз. Безгә әйттеләр, разрешение бирделәр, без бит теге ачып зияратны үзебез кирмәдек. Сезнең кешегез безгә күрсәтте, опять же. Вот, поэтому давайте решать этот вопрос, алайса. Яран моны яктыртырга тырышабыз, тагын. Яктыртырсагыз бик әйбәт булыр. Ярар, сезгә язылыр. Без моны матур итеп, грамотный итеп безнең тоже пресс-службада Усманов Рустам Бәрәкәш, мин аңа һәр бу мәсьәләне күтәрәм, ничек китереп. Рәйхан Филусова, сез миңа встречада үзегез обещать иттегез. Мин халык җыенда күтәрәм, аннан миңа чыгарам дидем. Мин көттем, мин честно көттем. Үзегезнең сүзегезне эшләмәгәч, мин инде язып чыктым со своей стороны. Менә миңа итәлми йөрдем. Күңелемдә йөрдем, мин аны тизләп йөрдем инде. Юк, итәлмәдем, җитешмәдем димме, нәрсәдер. Ну, это же смешно. Даже не пресме, шиндә көнне, мин моны якшәмбе көнне укыдым инде. Шиндә көнне нитермен дидем, сезгә чыгармын дигән идем. Мин теге шкупликтан оправдаться итеп утырмыйм. Үтәрсем килми, но упущение с моей стороны. Упущение, да, потому что... Я шиндә көнне дә, мин әйтәм, нитмәдем. Мин аны көттем. Күңелемдә бар иде. Менә шулай булмады, барып чыкмады инде җыенда күтәрүнең. Мин бу җыенда күтәрүнең мәгънәсен күрмәдем, алга таба уйларга тиеп, сезгә хәбәргә чыкмакчы булып йөрдем. Теге алдап та нитеп тә әйтмим, каких. Ну, нәрсәдер шайтан тоттым инде. Мин көттем, бөтен СМИларыгызны штудировать иттем дигән кебек, укыдым, материаллар көттем, Актанышын форумнарында, хәбәр Актанышында бар сезнең әле социаль сеть шуларында теге Усмановның как раз. Әйе, бүтән мәсьәлә күтәрелмәде бит инде. Менә шушы нигене. Үзара салынган. Җыенда сез күтәргәнсез анда Актаныш, зияратларга ничә сум акча китте? Ну, обустройствога дип инде. Әйе, бүтән вопрос мин аны күрмәдем. Вот. Ярар, Рәйхан Филусовна, шалтыратканыгызга рәхмәт. Давайте работать инде дальше. Ярар, хәбәрләшеп бергә Ярар, рәхмәт. Ярар, сау булыгыз.